Şehirnin 4-nче мектеби Билеген мейданы яғаннан да район білім беру учреждениелері арасында ең зурлардан санала. Бириде 2 гектар жерде мектеп яны кишерлеге, шунда теплица урнаштырылган. Мектепнең ишек алдына аяк басуга хуҗачылык күзгә ташлана. Матур итеп ясалган аллея бүтән җирдә чәчәкләр үсә. Яңа уку елында бириде 576 бала белем ала. 83 сабый 1нче сыйныфка укырга килгән. Укучылар бириде белем алулары белән горурлана. Мен мектебім білем әлбәттә ғұрырланам. 2005 елда мен бірінші тапқыр бұл мектептің бұл сағасын атлап кірдім. Қазір енді 11 ел мұнда білім алам. Бізге бик яхшы һәм тәҗрибәле укытучылар білім бирәләр. 2014-2015 уку елының бірдән-бір дәүләт имтиханнары буенча, нәтиҗәләр буенча районда рейтингда бірінші орын алған буйлап безне гаҗәпләндермәде. Чөнки безнең мәктәбебездә аның өчен бик күп даими эшләр алып барыла. Менә мин үзем дә 5нче класстан бирле өстәлмә дәресләргә, түгәрәкләргә, факультатив һәм элективларга йөрим. Укучыларның үз мәктәпләрен яратулары, горурлык хисләре кичерүләре үз эшен яратып эшләүче педагогларга да бәйле. Биредә тәҗрибәле, югары квалификацияле кадрлар эшли. Солтан Әхмәтҗановның мәктәп җитәкчесе булып эшли башлауына 9 ел. Быел әлеге белем бирү учагы Республика смотр бәйгесенең зона этабында җиңүче булды. Һәм Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының 3нче дәрәҗә дипломы тапшырылды. Җитәкче һәм укытучылар коллективы өчен иң мөһиме укучыларга төпле білім беру, сәләмәт буын һәм җәмгыять өчен файдалы шәхесләр тәрбияләү. Моның өчен мәктәптә барлык шартларда тудырылган. Советлар Союзы елларындагы экспонатлардан төзелгән музей да районыбызда бар бу мәктәптә генә. Безнең мәктәбебездә күп еллардан бирле татар теле һәм әдәбият укытучылары үзләренең төп максатлары итеп милли үзаң тәрбияләүне алалар. Һәм шушы максатны тормышка ашыру юнәлешендә ел сайын бик күп эшләр алып барыла. Истәмә дәресләр, түгәрәкләр, татар телен авыр үзләштерүче балалар белән эш, татар телен яхшы белүче сәләтле балалар белән эш, һәрберсе белән аерым эшләр алып барыла. Үткән елгы бердәм дәүләт имтиханнарының нәтиҗәләре буенча алганда мәктәптә бу күрсәткеч югары. 11 укучы мәктәпне 6 медальгә тәмамлаган. Укучылар төрле фәнни-гамәли конференцияләрдә катнашканнар, республика олимпиадаларында призлы урыннар яулаганнар. Барлык уңышларның да сире заманча белем бирүнең барлык мөмкинлекләрен куллану. Ел дәвамында бердәм дәүләт имтиханнарына зур әзерлек эшләре алып бару. Сәләтле укучылар белән эшләүдә ди мәктәп җитәкчесе Солтан Әхмәтҗанов. Білімні качествосын тағында нығыта төшү деген төп мақсат қойылды. Мұнарға әйткенімчә шул ең бірінші укытучылар үзләренең білімін үстерергә тиешләр. Бір тигез дәрәҗәдә генә торырга түгел, курсларга баралар, айрым шөгыльләнәләр, библиотекада утыралар, кичәрен утыралар һәм үзләренең белемнәрен укытучылар бирәләр балаларга һәм биргән белемнәрен балалардан таләп итәләр. Менә шулай тырышып эшлибез. Укытучылар һәм балалар гына үзебез генә тиешле дәрәҗәгә ирешәлмәгән булыр идек, ата-аналар белән бергә эшләмәсәк. Аны бик тыгыз элемтәдә эш алып бардык.